Каля алейхи салату вассалам. Инна дина насиха лиллахи ва ли китабихи ва ли расулихи ва ли аимматил муслимин ва амматихим. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Хакыйкатьтә дин ул ихлас мөнәсәбәт. Аллаһка, аның китабына, аның пәйгамбәренә, мөселманнарның әмирләренә һәм кешеләрнең гомуми массасына ихлас мөнәсәбәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, беренчесе ихлас мөнәсәбәт Аллаһка диде. Аллаһка. Аллаһка ихлас мөнәсәбәт ул беренче Аллаһның бар икәненә ышану. Шулай ук ышану Аллаһның барлык гамәлләр белән идара итүенә, ризыкландыруына, терелтүенә һәм бар көч аның көч куәтенә, кодрәтенә. Шулай ук Аллаһның Аллаһ үзе турында хәбәр иткән аның барлык исемнәренә һәм сыйфатларына ышану. Ышану һәм аларны кабул итү. Һәм иң мөһиме, иң мөһиме Аллаһка ихлас мөнәсәбәт ул бары тик бер Аллаһка гына гыйбадәт кылу. Башкаларга гыйбадәт кылуны калдырып, ширктан чистарынып, бары тик бер Аллаһка гына гыйбадәт кылу. Монсы булды Аллаһка ихлас мөнәсәбәт. Икенчесе әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аның китабына. Аның Аллаһның китабына. Ягъни Аллаһның китабына ихлас мөнәсәбәт ул Аллаһ китабында безгә индергән бар нәрсәгә дә ышану. Бар нәрсәгә дә ышану. Бу китапта бөтен әмер ителгән нәрсәләрне үтәү һәм тыйган нәрсәләрдән тыелу. Тыйган нәрсәдән тыелу. Һәм шулай ук бу китапны уку, ягъни Коръән, ятлау һәм инде башкаларга да бу китапны өйрәтү. Бу булды Аллаһның китабына ихлас мөнәсәбәт. Өченчесе әйтте пәйгамбәребез ихлас мөнәсәбәт аның пәйгамбәренә. Ягъни Аллаһның пәйгамбәренә. Аллаһның пәйгамбәренә ихлас мөнәсәбәт иң беренчесе ул безгә, ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хәбәр иткән бар нәрсәне дә кабул итү, ышану. Ул кушканнарны үтәү, ул тыелганнар, ул тыйганнардан тыелу. Ул тыйганнардан тыелу. Күбебез шәһадәтне әйтәбез, ләкин мәгънәсен белмибез. Лә илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Лә илаһа иллаллаһ ның мәгънәсе ул Аллаһтан башка гыйбадәт кылырлык лаек башка зат юк. Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаек булган башка бер зат та юк. Ә икенчесе Мухаммад Расулуллаһ. Мухаммад Расулуллаһ ул Мөхәммәднең Аллаһның пәйгамбәре икәненә ышану һәм барлык гыйбадәтне Аллаһка бит гыйбадәт кыла кеше, барлык гыйбадәтне ничек безгә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әмер иткән, ничек ул безгә күрсәткән, бар тик шулай гына кылу. Әгәр кеше нинди генә гыйбадәт кылмасын, әгәр ул аны пәйгамбәребез әмер иткәнчә, пәйгамбәребез кушканча үтәмәсә, Аллаһ аның бу гыйбадәтен кабул итми. Әллә нинди зур гамәлләр эшләсә дә, төннәр буе намаз укыса дагын, әгәр дә ул аны пәйгамбәребез укыган төсле укымаса, Аллаһ аның бу гамәлен кабул кылмый. Һәм бу булды пәйгамбәребезгә карата ихлас мөнәсәбәт. Дүртенчесе әйттек, мөселманнарның әмирләренә карата ихлас мөнәсәбәт. Мөселманнарның әмирләре, ягъни әмирләре, патшалары, ягъни аларга буйсыну. Аларга буйсыну тулысынча. Әмир кушкан бар нәрсәне дә үтәү, әгәр аның әмере шәригатькә каршы килми икән. Ягъни ул сиңа гөнаһ эшләргә кушмый икән. Әлбәттә, әгәр әмир гөнаһ эшләргә куша икән, без аңа буйсынмыйбыз. Ләкин әгәр әмир шәригатькә каршы килмәгән ни генә әмер итмәсен, без аңа буйсынырга тиешбез. Без аңа буйсынырга тиешбез. Һәм күбебез сорарга мөмкин, әгәр дә әмир залим булса, явыз булса, ягъни мөселман әмире залим булса, явыз булса, нишләргә ул чагында? ягъни хакы хаксызга кешеләрне рәнҗетә икән, аларның малларын талап ала икән һәм башкасы һәм башкасы, гадел түгел икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм моңа җавап бирде. Чөнки аннан сахабалар сорадылар бу сорауны. Ул әйтте: Әгәр әмир залим залим икән, ал аның каршында булган бурычыгызны үтәгез, диде. Һәм аның сезгә карата бурычы турында Аллаһтан сорагыз, диде. Аңладыгызмы? Аның каршында булган бурычыгызны үтәгез, диде, һәм аларның, ягъни әмирләрнең сезгә карата бурычларын Аллаһтан сорагыз, диде. Әйттеме забастовкага чыгарга дип? Әйттеме әмиргә каршы сугышырга дип? Әйттеме митингларга чыгарга дип? Әмиргә каршы, патшага каршы. Әйттеме? Юк. Ә нәрсә диде? Алар каршында булган хакыгызны үтәгез, диде. Алар каршында булган хак нинди? Аларга буйсыну. Һәм аларның сезгә булган хакларын Аллаһтан сорагыз, диде. Аллаһтан сорагыз, диде. Һәм ахыргысы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, ихлас мөнәсәбәт кешеләрнең гомуми массасына. Ягъни башка кешеләр, бөтен кешеләргә, бөтен кешеләргә ихлас мөнәсәбәт, мөселманнарга нинди ул? Без алда хәдистә әйтеп үттек. Ихлас мөнәсәбәт, ягъни аларга яхшы мөнәсәбәт, ихлас мөнәсәбәт, ягъни менә алар аларның сиңа, башка кешеләрнең сиңа нинди мөнәсәбәтен телисең, аларга да шундый бул. Аларга карата шундый бул. Аңладыгызмы?